Башкортостанда бүгін 112 хандарына келген шылтыратуларды қабыл ету һәм эшкәртү үдәге асылды. Толығырақ мәгълүмат безнең киләһе ядмала. Безнең 112-нче хезмәт 01-ді, 02-ні, 04-ті алыштырады. Бөтә безнең эшчеләрендә моны хәзер бөтә явапка монда бирәләр, ярдәм итәләр. Башкортостан һуңгы еллардагы иң зур мәсьәләләрдән бере 112 системаһын гамәлгә ашыруга өлгәште. Гражданнарның хәвефсезлеген тәэмин итү өчен тәгаенләнгән коткару хезмәтләренең дөем, ягъни уртак номеры федераль проект исәбеннән. Һаумыгыз кайда штратаһыгыз? Бүздәк районнан. Өфеләге үдәк тотыш Башкортостан өчен тәүлегенә 6000-дан ашу шылтыратуның берһе лә япып калмый. Диспетчер үдәгенә килгән мөрәҗәгатьләр шунда ук яушыгыз ярдәм хезмәтенә, коткаручыларга, янгын хөндерүчеләргә җибәрелә. Кирәк булган соракта вакыйга урынына шунда ук төрле белгечләрдән торган команда татыла. Барыһы бар. Яшьтәр дә бар, өлкәннәр дә бар. Ул бит ашыгыс ярдәм кирәк булганда, һорап торырга кирәкми бит инде ярдәм кемгә булса ла кирәк. Өлкән булсынмы, бала кеше булсынмы. Өфеләге диспетчер үдәгенең тагы бер мөмкинлеге. Гражданнардан мөрәҗәгатьләр башкорт, рус, татар, инглиз, хәтта япон телләрендә кабул ителә. Без мөмкин тиклем ярдәм күрсәтергә тырышабыз. Ашыгыс ярдәменә скорая помощька шылтыраталар. Кич көне инде башлана башка пожар кебек нәмәләр эштән һуң бетәлә кайтып җиткәс, полиция кебек ярдәм һорыйлар. Башкортостан Рәсәйдә 112 системаһын боемга ашыручы 17-нче субъект. Волга буе федераль округында иһә безнең республика ошо программага кушылган өченче төбәк. Программаның бүген айырылса кирәклеген республика итәкчесе вазифаһын вакытлыча башкаручы Ради Хәбиров та белдергәйне. Был проект бәлки меңәрләгән кеше генә түгел, субъект именлеге нигеде. Безнең өчен без алда барабыз. Федераль бюджетыннан 23, безнең республика 114 миллион шуның өчен бүленгән. Беренче урынга, значит, тора правоохранительный сегмент. Республиканың махсус хезмәтләренә елына уртасы 1,5 миллион шылтырату булган итеп калганда, яңа үҙәк тотыш бер системага яуап. Республикалағы гадәттән тыш хәлдәр менән тап ошо экран ярдәмендә танышырга мөмкин. Мәсәлән, 112 системаһы тап ошо система кайһы районда, касан, нинди шылтыратулар булганын тәүвәл һәм анык күрһәтеп бара. 112 система республика халкы иминлеген тәэмин итүдә сиратта бадым. Якын киләсәктә ул хәвефсез кала программаһына индереләсәк. Ул сакта Башкортостанда граждандарды коткару тулыһынча автоматик режимга күчерелә. Галим Янибатуллин, Вадим Исламов, Зарема Хисматуллина. Хәбәрдар Башкортостан.